Оператор өз орнында, режиссер өз орнында, тамашашылар әлбәттә. Һәм инде без дә әлеге кораб белән Түбән Новгород өлкәсе Сафажай авылына йөзеп килеп җиттек. Һәм хәзер сезгә әлеге авылны күрсәтәчәкбез. Саумысыз, милләттәшләр. Сафажай авылын бер караш белән генә кылачлап та булмый. Әле эченә керсәң, аның төрлелегенә шаккатасың. Бу күп кырлылык халыкның күплегенә бәйледер беренче чиратта. Кемгә нәрсә якын бит? Шундый юнәлешләрнең мөһимнәреннән булып спорт тора. Аеруча монда хоккейны яраталар. Тик карарга гына түгел, уйнарга. Яме татарлар. Мин бу коробканы 14 елны, по-моему, Казаннан барып алдык. Үзебез хоккейчылар белән, авылдашлар белән җыштырдык. Вот. Елда, Аллага шөкер, үзебез киябыз, турнирлар уздырабыз, авылның үз командасы бар. Вот. Кечкенә балаларыбыз командасы бар, школьниклар. Булар шундый Булар безнең sizlәрдә раздевалкалар, йылы, шунда кереп тишенәләр, киенәләр. Һәр команданың ике команда булса, ике команда булса да кунаклар килгәндә аларны зурныйга җибәрәбез. Вот. Үзебез кичкенәгә. Үзебез кичкенәгә. Үзебезнекенә кереп караган, ашык. Вот бу безнең раздевалка, вот. Бусы Формалар. Да, күбесе балалар үзләре белән алып үйләрендә тоталар, киптерәләр. Монда безнең вратарныкы, вот. Әлегенеке тренерныкы. Мондагы шулай җылымы ул? Җылы, икесендә отопляемыйлар, икесе. Вот. Форма бармы? Карап буламы сезнең форманы? Вот, пожалуйста, төрле формалар бар. Бездә почти 50-гә якын форма. Школьникларга да совет алган иде администрация. Сафажай. Яшьләрнең спортка тартылуы мәдәният йортында фотографияләрдән генә түгел, төрле спорт зоналарыннан күренә. Яшьләр аларны үз инициативалары белән булдырган. Бу бинаны авыз тутырып мәдәният һәм спорт сарае дип атап буладыр мөгаен. Ну, спорт буенча безнең алсаң, самое основное направление бездә стендлардан да отражены бар. Хоккей, футбол и көрәш буенча безнең зур результатлар район күләмендә дә футбол безнең наглядно без ничәмә еллар районда чемпион 6-7 ел подряд уже чемпионство алабыз футболдан, зур футболдан да, мини-футболдан. Хоккейдан тоже безнең единственная, наверное, районда действующая команда бездә хоккейдан. Вот төрле турнирларда, Күрше районда чемпионатта катнашабыз һәр ел. И шулай көрәш буенча безнең тренировкалар уза. Районның үзендә дә хоккей командасы юк, дөрес? Юк, үзендә дә юк. Сез авылда бар? Бездә авылда бар, да. Без районны представляем үзгә районда, получается. Күрше районында. Вот, бездә 2 чемпион мира, безнең авылдан чыкканнар, вот, 2 заслуженный мастер спорта бар, чемпион Европы бар, мастер спорта вот международного класса араларында барсылар. Татар көрәше буенча. Татар көрәше буенча да. Бездә ул тоже бик каты развитый вид спорта. Монда нәрсә? Безнең монда в основном уза көрәштән тренировкалар. Вот. Тяжелая атлетика буенча. Ну, фитнес инде монда. Көрәшчеләр инде. Да, көрәшчеләр инде, да. Общая физическая подготовка безнең монда. Тренерлар Тренер мен как бы үзем дә көрәш белән шөгыльләнгән кеше монда. Миңа ярдәм дә итәләр монда. Ничә кеше, ничә бала, ничә Монда безнең в основном яшьләр өчен, балалар өчен, кичкенәләр өчен бездә мәктәптә секция бар. Бу әле Бездә кичкырын, бездә более взрослый население өчен. Гадәттә теге авылларда көрәш белән шөгыльләнсәләр дә, әле школьниклар да яри, но более взрослые инде, взрослые. Сафажай авылында йөргәндә менә шундый такталарга тап булырга мөмкин. Анда гадәттә я хадистән бер үзек, яки инде Коръәннән аятлар китерелгән. Менә бу очракта Мәйдә сүрәсенең 90-нчы аяты иман китергән бәндәләр спиртлы эчемлекләрдән, кымарлы уеннардан һәм инде корбаннар турында сүз бар.
Монардан ерак булыгыз дигән. Һәм инде бу спиртлы эчемлекләрнең һәм комарлы уеннарның харамлыгына иң мөһим аятларның берсе. Аннары авылда 5 мәчет дип билгеле, менә без торган без үзәктәре хәзер авылның менә монда 2 мәчетне күрәбез. Спиртлы эчемлекләр дигәндә, янәшә бездә бит инде безнең менә килеп туктадылар. Кибет хәзер сорап карыйбыз, шуннан да монда әйттеләр, бер кибеттә дә спиртлы эчемлек сатылмый диләр. Халык саны 2,5 тикшереп карыйбыз. Сәннәрсез. Сәміз. Ипи саталар. Онда Широт әле монда. Шират дегенде Италайда. Әлгердегез миннән иртәрәк килдегез. Шулай булды. Сәннәрсез. Онытмагыз тагын. Шихәлләрегез. Elhamdülillah. Ипиләр үзегезнекеләр монда пешәмме? Yok, Çubaklar'dan. Чыбаксардан китерәсезме? Әйтәләр, бер авылда да, бер кибеттә дә аракы фәлән сатмыйлар дидерсезме? Da. Бер Сафаҗайда сатмыйлар. Bilmem biz Arakı bilen niye Сез тәгаен сатмыйсыз инде. Yok yok. Ярар, рәхмәт. Алла ярдәм бирсен, уңышлы сатулар сезгә. Кеше килә. Битми монда халык, üzülмәй. Күргәнегезчә, авыл халкы кай бер мәсьәләдә бер фикергә килеп, нәрсәнедер эшли яки тыя. Бу беренче чиратта авылның мәнфәгатьләрен кайгырту йөзеннән. Айрыша үсеп килүче буынның киләчәге өчен эшләнә. Менә безнең районыбызда әлеге вакытта инде район түгел, округка күчтек без, Пилинский округка. Менә бездә Эч татар авылы бар. Шул Эч татар авылы арасыннан безнең мәктәптә генә татар теле һәм әдәбияты дәресләре алып барыла. Безнең мәктәптә ул элегелектән килә инде татар теле укыты. Менә әлеге вакытта безгә бик зур ярдәм күрсәтә Татарстанның министр мәгърифәтчелеге уку буенча безгә бушлай конгресс аша, бушлай дәреслекләр һәр елны алар безгә бирәләр. Татар телен үзебезнең görevләребезне татар телен саклауга алар бик зур ярдәм күрсәтәләр. Үзара балаларыбыз татар телендә сөйләшә, өйдә татарча сөйләшәләр. Чөнки тагы да бер кат әйтәм, үзебезнең görevләребезне татар телебезне югалтмас өчен безгә ул эшләрне эшләргә кирәк. Ике татар баласы үзара татарча сөйләшергә тиешләр. Бу авыл Хусейн Фәйзхановның туган авылы булуы сүзләремә дәлил. Сафаҗай авылының күренекле шәхесләренең тәрҗемәи хәленә, биографиясына күз салсаң, аларның күбесенчә булай башлана. Сафаҗайның иң мәшһүр җегете Хусейн Фәйзханов, ул бу авылда туып һәм кабере дә аның бу авылда. Менә хәтта аның бер туганының да әле кабере Уфада. Хусейн Фәйзханов үз туган авылында күмелгән. Һәм иң кызыгы аның нинди зур галим, публицист, Петербург университетында мөгаллим, менә шундый зур дәрәҗәләргә ирешеп тә нинди тыйнак кына каберлеге. Сафаҗайның киң урамнары буйлап балалар бакчасына барабыз. Анда һич шиксез кирип чыгарга кирәк диделәр. Менә сукмак, без аның буенча барабыз. Һәм безгә менә монда барырга кирәк, ләкин беркем дә бу юл белән бармый. Бөтенесе әйләнеп бара. Менә монда багана эш пешмаклы, беркем дә аның астыннан үтми. Бу ырым-шырым һәр татар авылында бардыр инде ул. Кайдан килә, кем аны башлаган билгесез. Ләкин үтмиләр. Балалар бакчасында үзенчәлекле музей да бар. Бала өчен бу әсбаплар бигрәк кызык бит инде. Һәр җирлекнең үзенең сөйләме бар. Без сезнең сөйләмегезне тыңлап туя алмыйбыз. Дөрес, менә чын күңелдән әйтәм сезгә. Менә берничә сүз кыстырып киттем. Әзрәк таныштырыгыз әле менә музей белән. Түндек. Нәрсә анысы? Түндек. Утыргыч. Түндек. Бездә ул түндек. Миңа Казанда барганда әйтәләр иде. Әйтмә зинһар өчен түндек белән чагыштырганда. Ул бездә ул түндек. Түндек. Да, түндек. Түндек истә калды. Тагы нәрсә? Куник. Түндек. Бишек иде сездә дә бишек шул ук. Бу ничек әйтәсез? Гилпуц. Ничек? Гилпуц. Гилпуц. Монарда элекке заманда ун салып, камыр басканнар. Камыр баса булганнар. Бала аның тирәсендә булган кешеләрдән яхшысын да, начарын да сеңдерергә сәләтле. Сафаҗай балалары нинди тәрбиячеләр караганын күрегез әле.
Нижгар татарлары дигәч күп кенә кешенең казлык белән ассоциация барлыкка килә. Чыннан да казлыкны монда күп ясыйлар. Бу гаилә эше гадәттә. Без Самигуллиннар хуҗалыгына кунакка кирдек тә, тик мондый йортлар авылда бик күп. Менә ясагач әйбит, менә моны күпме тотасыз? Bu içe kalsın biz bir iki ay çay tutamız eline. 2-3 ай шо иленеп торам. Da. Gittireye gerek. Ого. Salkınga gitirge gerek, andan yılıga kirden çıkaracak, epey salkınga gerek. Sonra yığır ayırtırga bursa. Bisek irterek ilgari ritinde bir iki ay, может. Bir iki ayda готовый была уже. Бу булай да? Да. Kalınraklar, nezigretler irterek gerek, конечно. Sizde күбрәк калынракларны ясыйлар дип беләм. Kalınrak мышлимizde. Куян килә ул нитеге, мәсәлән, Мордовиядә нәзикне ясыйларында, Чувашстанда да нәзигрәк. Ничеге торга инде буланың не, чеги. Шәктән тора инде. Бу шин натуральный шәк. Натуральный çek. Ага. Бу якларда казы диләр. Минемчә дә казы дип әйтү дөресрәк кебек. Күп очракта үзләрен әдәби телдән ерак дип санап йөргән милләттәшләребезнең сүзләре хакыйкатькә якынрак була. Сафаҗайлар кешенекенә кызыкмыйлар, ләкин үзләренеке белән дә мактанмыйлар. Без соң әле кемнән ким дип торган җирләрендә үзләренә уңай шартлар тудырырга тырышып, киләчәк буынны кайгыртып яшиләр. Бай тарихлы авыллар татар халкында Аллага шөкер бик күп. Ләкин чынбарлыкта да алар менә Сафаҗай кебек бай булып калсыннар иде дигән теләктә калабыз без. Һәм юлыбызны дәвам итеп сезнең белән сау булашабыз һәм киләсе очрашуларны көтеп калабыз. Сау булыгыз, милләттәшләр.